Хөрмәтле коллегалар, безнең инде һәр елдагыча март аенда авыл эшмәкәрләре җыен уза. Быел ул алтынчы тапкыр уза. Менә шул уңайдан без бүген нәрсә, ничек, кайда, кайчан шул турыда сөйләшергә җыендык. Безнең бүген матбугат конференциясендә катнаша Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисенең урынбасары Марс Рифкать улы Тукаев һәм конгрессның бүлек җитәкчесе Тарих Яскәр улы Уразаев. Сорауларыгыз булса, рәхим итеп җиткерә аласыз. Башта сүз Марс Рифкатовичка. Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты менә һәр ай саен төрледән-төрле зур чаралар үткәреп килә. Инде без милләтебезнең төрле катламнары, вәкилләре белән тыгыз эшчәнлек алып барабыз. Һәрберсе белән диярлек элемтәдә, элемтә урнаштырып, аларны шунда Казанга җыябыз. Төрледән-төрле чаралар, мероприятиеләр узып тора. Менә узган елгы чараларыбызга килгәндә дә Бөтендөнья татар яшьләре форумнары дисезме, хатын-кызлар форумнары һәм менә декабрь аенда гына булып узды безнең Татарстанның эшлекле хезмәттәшләре форумы, эре татар бизнес вәкилләре катнашында. Һәм инде менә быел да безнең март аенда зур чараларыбыз башланып китә. Быел безнең бик мөһим елыбыз, белүегезчә, Бөтендөнья татар конгрессының Алтынчы корылтае, алтынчы съезды узачак. Ул икенче, алтынчы август көннәрендә. Ләкин корылтай елы булуына карамастан, безнең ай саен диярлек икешәр, өчәр зур чара планга кергән. Менә шул планнарга, пландагы чараларга килгәндә инде мартның 24-се, 25-е, 26-сы без беренче Бөтенроссия татар краеведлары төбәк тарихын өйрәнүчеләр съездын үткәрәбез. Аннан соң инде апрель аена күчсәк, апрельнең 13-е, 14-е, 15-е бөтен дөнья татар хатын-кызлары форумы. Шулай ук апрельнең 24-ннән башлап 28-нә кадәр Төбәкләрдә һәм чит илләрдә Сабан туйларны үткәрүчеләр өчен махсус курслар, семинар үткәрәбез без Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы белән берлектә. Шулай ук май аена күчкәндә, майның 12-се, 13-е федераль Сабан туй узачак. Ул инде 17-нче федераль Сабан туй, быелгысы аның Әстерхан шәһәрендә узачак. Һәм шушы федераль Сабан туйдан бер атна узганнан соң Бөтенроссия татар дин әһелләре форумы, ул безнең сигезенче тапкыр уза, 2010 елда башланып киткән иде. Милли тормыш һәм дин дип аталучы дин әһелләре форумыбыз. Аның эшендә дә шактый кеше катнашачак, 1000 кеше катнашында Казанда узачак. 19-ы, 20-се, 18-е, 19-ы, 20-се, 20-се көнне инде безнең Изге Болгар җыены булачак Болгар шәһәрендә. Шуннан соң безнең инде менә әйткәнемчә май аенда ук башланып китә Сабантуйлар чоры. Бик күп Сабантуйлар быел тагын да арта. Сабантуйлар узган төбәкләр саны да, илләр саны да арта бара елдан-ел. Әйткәнемчә инде иң зур Сабантуйларның берсе ул безнең шулай ук Бөтендөнья татар конгрессы инициативасы белән гамәлгә куелган проект буларак федераль Сабантуй. Анысы турында әйттем инде мин һәм шулай ук безнең зур менә хәзер елдан-ел популярлаша барган халык арасында зур абруй казанган Сабантуйларыбызның берсе ул да булса Бөтен Россия татар авыллары Сабантуе, Бөтен Россия авыллар Сабантуе. Узган елны ул Ульян өлкәсенең Иске Кулатка төбәгендә узган иде, районында. Быелгысы аның узачак 15-16 июль көннәрендә Пенза өлкәсенең Урта Әләзән авылында. Дигәндә, бүгенге җыелуыбызның да төп сәбәбе булган, ул да булса Бөтен Россия авыл эшмәкәрләре җыены. Аның эшендә ул вакытта 400 гә якын эшмәкәребез катнашкан иде төрле төбәкләрдән. Менә шушы вакыт эчендә әлеге җыенның дәрәҗәсе дә артты. Килүче җыенга катнашучы төбәкләр саны да елдан-ел арта бара һәм катнашучылар саны да арта. Ул быелгысы аның 9-11 март көннәрендә узачак һәм аның эшендә Кырыктан артык төбәктән, дөресрәге 41 төбәктән, Россиянең 41 төбәгеннән 700 эшмәкәр катнашачак аның эшендә. Катнашучылар килгән төбәкләр саны елдан-ел арта бара. Узган ел ул 36 төбәк булган булса, менә быел инде 41 төбәккә җитте. Белүегезчә инде Россия киңлекләрендә 4300 гә якын татар авылы бар. Әлбәттә, без Бөтендөнья татар конгрессы буларак менә шушы татар авылларын саклап калу юнәлешендә иң мөһим чараларның берсе буларак күрәбез шушы эшмәкәрлекне киң җәелдерү өлкәсен, эшмәкәрлекне аякка бастыру өлкәсен, киң җәелдерү өлкәсен. Һәм шушы максаттан чыгып үткәрелә башлаган иде инде бу чара. Һәм бу беренчесен үткәргәндә үк президентыбыз Моңа үзенең хуплавын, хәер-фатихасын бирде һәм менә әйткәнемчә, 2012 елдан бирле үткәреп киләбез. Бу вакыт эчендә катнашырга теләк белдерүче төбәкләр саны да артты, әйткәнемчә инде. Менә быелгысына да безнең бик ерак төбәкләрдән дә килүчеләр бар. Алар арасында Бурятия Республикасы, Красноярск крае, Иркутск өлкәсе, Томск, Новосибирск өлкәләре, Ставрополь крае, Астрахань өлкәсе, Волгоград өлкәсе кебек өлкәләребез бар. Һәм инде татар авыллары булмаган төбәкләрдән дә быелгы форумга катнашырга теләк белдерүче эшмәкәрләребез бар. Алар Мәскәү өлкәсендә, Ленинград өлкәсендә, шулай ук Иваново өлкәсендә һәм хәтта Приморье краеннан шушы форум эшендә катнашырга, килеп катнашырга теләк белдергән эшмәкәрләребез бар. Без аларны да кире какмадык. Алар инде, әлбәттә, авыл хуҗалыгы белән турыдан-туры эшләмәсәләр дә, авыл хуҗалыгында җитештерелгән продукцияне эшкәртү яисә сату белән шөгыльләнүче эшмәкәрләребез Менә бу авыллардан килгән эшмәкәрләргә үзләре җитештергән товарны реализацияләү, инде сату юнәлешендә дә элемтәләр урнаштыру кирәкле. Шуңа күрә без менә шулай киләчәктә бу форумның эшчәнлеге тагын да киңәер, элемтәләр урнаштыру ягыннан тагын да киңәер дигән Фикердә торабыз. Һәм инде менә быел тагын шунысы белән үзенчәлекле, Бөтенроссия татар авыллары эшмәкәрләре җыены булуына карамастан, чит илләрдән дә катнашырга теләк белдерүчеләр бар. Ул беренче чиратта безнең Казахстан Республикасыннан эшмәкәрләребез киләчәк әлеге форум форумда, җыенда катнашырга һәм Кытай Халык Республикасыннан. Катнашучылар санына килгәндә, әлбәттә инде ул гадәттәгечә безнең иң зур делегация Башкортстан Республикасыннан булачак. Бу табигый да, чөнки Татарстан Республикасыннан кала иң күп татарлар яшәгән төбәк. Барлыгы 72 эшмәкәр. Шулай ук иң зур, иң зур делегацияләр арасында Волгоград өлкәсе, Киров өлкәсе, Курган өлкәсе, Марий Эл Республикасы, Мордовия Республикасы, Түбән Новгород, Новосибирск, Омск, Оренбург, Пермь, Пенза, Сарытау, Свердловск өлкәсе, Самара өлкәсе, Удмуртия Республикасы, Ульян өлкәсе, Чиләбе өлкәсе һәм Чувашия Республикасы. Менә Курган өлкәсе дип әйттем инде, безнең элегрәк әле Курган өлкәсе бик сүлпән эшчәнлек алып бара торган төбәкләребезнең берсе иде. Менә соңгы елларда, соңгы 2 елда бик нык активлаштылар. Быел алар хәтта Ялгышмасам, 20, 25 кеше булып киләләр Курган өлкәсеннән. 700 кеше килә. Кемнәр алар? Татарлар, татар авылыннан. Тәҗрибә шуны күрсәтә, зур инвесторлар бу җыенда фактически юк дәрәҗәсендә. 5-6 фермерский хозяйство булырга мөмкин. Ну, 70-80 проценты ЛПХ, личное подсобное хозяйство. Шәхси хуҗалык кешеләре. Бүгенге көндә күп кенә регионнарның һәм Россия күләм дәрәҗәдә анализ ясасаң, ашлык җитештерүнең 50, 60, 70 процентын төрле юнәлешләрдә шушы шәхси хуҗалыклар җитештерә. Ягъни бу гаилә бизнесы. Бу татарда традицион күренеш һәм татар авылларында да, әлбәттә, авылларның киләчәктә яшәешен экономик һәм социаль һәм мәдәни яктан яшәешен шушы шәхесләр формалаштырачак. Шуңа күрә мин уйлыйм, күбрәк безнең менә бу өч секция юнәлешендә ЛПХ, личное подсобное хозяйство, ягъни шәхси хуҗалыкта нинди модельләр, нинди форматта эшләр оештыру юнәлешендә күбрәк сөйләшү бар дигән теләк бар. Бу проект 6 ел эшләп килә. 700 кеше дибез, 6 ел эчендә 4 ярым почти кеше җыйганбыз без. Алар кайберләре бәлкем кабатта килүчеләр бардыр, әмма ләкин яңа составта бар, яңарып килә һәр елны. Бер 30 процентка. Быел без менә исемлекне карадык, 70 процент. 70 процентка даже быел менә. Башка елларда мин чамалый идем, 30 процентка, 70 процентка яңарып килә. Ягъни нәрсә турында әйтә бу? Бу җыенның фермерлар җыены татар авылларыннан кызыксындыру уята һәм кызыксыну таба кешеләрдә. Һәм килергә теләүчеләр, конечно, 4-5 мәртәбә артыграк бар. Без әле монда шактый теге э, күренекле булган, уже күпме күләмдә тәҗрибә туплаганнарын җыярга телибез. Ни өчен җыябыз? Әлбәттә, кооперация, үзара горизонталь элемтәләр турыдан-туры багланышлар урнаштыру өчен. Аның нинди үзенчәлекләре бар? Беренчедән, барсының да төп милке җир. Җир инде ул стратегик милек, әйбәт. Анда тереклек итү, авыл, социаль институт һәм э, ниндидер хуҗалык кылу. Бүген без бу проблемага карыйбыз бигрәк тә хуҗалык кылу проекты буларак кына авыл. Әмма ләкин авылга төп миссия йөкләнгән милләтне саклау миссиясе. Бүгенге көндә татар милләте дип сөйләйбез икән, татар гаиләсе һәм татар авылы татарның яшәешенең 70-80 процент тәэмин итүче. Ә бу авылларга, институтларга без күз салыйк. Катнаш никахлар безнең 50 процентка якын рәвештә барса, бүгенге көндә дә. Ә татар авыллары һәм гомумән Россиядәге авыллар картлар йортына ошап бара. 70-80 процент авылларда пенсия яшендәге кешеләр. 10-15 ел авыллар нинди булыр? Авыллар нинди булыр? Социаль институт буларак, милләтне саклау институт буларак бу институт яшәрме? Бар, чыннан да бик матур, зур татар авыллары, дәрәҗәле татар авыллары. Шуңа күрә бу проектларны без еще культурно-информационное сопровождение, ягъни мәдәни мәгълүматлы кыр аркылы да сугарабыз. Аның беренчесе менә совет төзелүе, шушы татар авыллары э, фермерларының советы булуы һәм аның сайты формалашуы. Бу турыда сөйли һәм анда кирәкле информация тупланып бара һәм элемтәләр урнаштыру. Э, режим онлайн 365 көн. Икенчесе Марс Әфгатович әйтте ул, менә әле бу айда без краеведларны, ягъни төбәк тарихын өйрәнүчеләрне җыябыз. Татар авылларының тарихы. 4000-нән артык татар авылының тарихы ул 7 томлык китапка әверелергә тиеш. Бүген андый проект бар. Һәм әйтергә кирәк, татар авылының тарихы ул татар авылының тарихын гына язу түгел. Ул җир проблемасы. Минем монда бабам яшәгән, бабамның бабамның бабасы яшәгән. Ул аның хуҗасы булган бу җирнең. Мин кем? Татар авыллары тарихы уникаль проект. Татарское краеведение. Шуңа күрә бу менә татар авылларының бүгенге хәле әмма ләкин әле бит безнең бар тарихи яктан карасак юкка чыккан татар авыллары. Аның сайты булдырылган, аның справочнигы булдырылды. Бүгенге көндә Татарстанда 10 йорт һәм аннан да әзрәк булган 36 авыл бар. Алар да бакыйлыкка күчергә мөмкиннәр. Авылларда өйләнмичә 40 яшькә, 50 яшькә җиткән, 30лаган, 40лаган иратлар, эчүчелек белән шөгыльләнүче татар иратлары да бар. Сугыш вакытында булмаган хәлдән дә күбрәк кырылучы татар авылларындагы иратлар. Болар турында без барысын да уйлап сөйләшергә тиешбез. Фермерлар җыены ул эшмәкәрләр җыены гына түгел. Ул милләт җыены да. Шуңа күрә фермерларга килгәндә, бүгенге көндә авыл җирендә яшәү һәм эшләү өчен Татарстанны алыйк, юллар, газлар, электричество, сулар кергән. Әмма ләкин яңа технологияләр әле бик зәгыйфь. Бигрәк тә шәхси хуҗалыкларда. Ягъни безгә киләчәктә уйларга кирәк, авыл җирендә эшләүче фермерларга ничек итеп аларга нинди модельләр бирергә, яңа технологияләр, нинди кооперация форматлары. Кемдер үстерүче, кемдер аны авыл эчендә эшкәртүче, ә кемдер тирә-як шәһәрләргә итеп сатучы. Әле безгә бу яклап та дифференциация эшләре алып барырга кирәк булачак. Кооперация турында әйттем, Төмән өлкәсендә бик кызыклы бер э, механизм эшләп килә. 4-5 кеше предпринимательләр җыелганнар. Энное количество акчаны уртага салганнар. Авылдагы э, э, шәхси хуҗалыкларга әйтәләр. Менә сиңа технологиясе 100 икмәк пешереп бирә аласыңмы? Пешереп бирә алам. Менә сиңа алып бирәбез. Эшлисез, эш урыны, технологияне бирәбез, сырьены бирәбез, акчаны бирәбез, 18 айдан соң кайтарып кире тапшырасың, беспроцентный. Кемдер тавык, йомыркалар, технологияләр, инкубаторлар эшли, кайтарып бирәсең. Кемдер орлыкны эшкәртеп, Борчактыр, ярмадыр, фасовать итеп, магазиннарга куелыр итеп әзерли. Аңа да яңа технологияләр, оборудованиеләр, болар барсы да тормышта бар һәм алар шулай итеп берсен-берсе көчләтәләр. Мондый модельләрне без күреп алырга тиешбез һәм конгресс аркылы, шушы фермерлар җыены, эшмәкәрләр аркылы аны торатырга тиешбез. Бүгенге көндә Россия территориясе буенча дөньяда иң зур территория илләрнең берсе. Һәм аның бердәнбер продукты киләчәктә нефтьтән, газдан башка, ансын да алу, алу, алмау икеләнә башлады. Ул агропродукт. Узган ел Россия 30 миллион тонна икмәк чыгарып сатты дөньяга. Диңгез юлы аркылы. Әлбәттә, ул клейковинасы югары булган икмәк. Ягъни, э, безнең әле илдә экологик яктан чиста продукция эшкәртелә. Әмма ләкин аны менә эшкәртеп, югары дәрәҗәдә, югары дәрәҗәдә, яңа технологияләр дәрәҗәсендә, һәм аны э, төрле упаковкалар белән матур итеп бизәп, чит илләргә чыгарып сату идеологиясе бар Татарстанда. Ул национальная марка дигән фирма, ул фестивальләр уздыра башлады. Төрле авыл хуҗалыгы юнәлешендәге продукция белән һәм иң сыйфатлыларын җыеп алып, шушы марканы биреп, чит илләргә зур бер брендовый проект буларак чыгарып сату механизмнары формалашып килә. Мин уйлыйм, монда Россиядән чыккан авыл эшмәкәрләрен дә тарта белергә кирәк. Һәм соңгысы, җиденчесе туриндустрия. Агротуризм, экотуризм, этнотуризм. Бүген бу юнәлештә татар егетләренең кайберләре эшли башладылар. Аллага шөкер. Һәм миңа калса начар түгел. Әмма ләкин бер туриндустриягә бүген бик гади карыйбыз татарлар. 10 көнгә диңгез буена ят, барып, пляжга ятып кызыну дәрәҗәсендә. Ә туриндустрия бүген пляжныйдан алып космический туризмга кадәр агро, эко, промышленный, космический һәм башка туризмнарны күз алдында тотабыз икән. Ә туризм ул киләчәктә территорияне формалаштыру, аңа яңа инфраструктуралар төзү механизмы да булып санала туриндустрия. Һәм Татарстан бу юнәлештә бик зур игътибар бирде туриндустрия проектына. Чөнки Алабуга экономик зонасын төзегәндә Алабуганың 1000 еллыгы һәм андагы музей шәһәрчек барлыкка килде. Бу проект бик уңышлы табылды Россиядә, чөнки аның менә шушы культурно, культурологический туриндустрия механизмы да бар иде. Бу әйбергә без бүгенге көндә бик гади карыйбыз. Әмма ләкин галимнәр арасында, татарлар арасында бу теманы чын дәрәҗәсендә өйрәнүчеләр бар. Һәм э, мин уйлыйм, киләчәктә милли хәрәкәтнең яңа баскычы буларак Елына бер мәртәбә федераль сабантуйлар или авыл сабантуйлары гына уздыру дәрәҗәсендә түгел, ә көндәлек тормышта 365 көн бер-беребезгә йөрү һәм бер-беребезне өйрәнү һәм бер-беребезнең дәрәҗәсен күтәрү һәм баету механизмнары дагын таләп ителәчәк. Таләп ителәчәк. Шуңа күрә мин уйлыйм, киләчәктә әле безнең Татар тур дигән проект ул татар эшмәкәрләре форумында чагылыш тапты, президентның, Татарстан президентының поручениесенә керде. Әле менә бу юнәлештә яңа съездлардан соң миңа калса яңа платформа буларак эшчәнлек башлап җибәрергә кирәк булачак. Безнең федераль Сабантуйларыбызда, авыл Сабантуйларыбызда, фольклор фестивальләребездә, Болгар, Искер, Бахчисарай җыеннарыда һәм башка Татар кызы проектларда барысы да сугарылырга тиеш туриндустрия аркылы. Туриндустрия ул авыл өчен дә бүген проектның 50 проценты. Мин уйлыйм, киләчәктә менә фермер хуҗалыклары, частный подворьелар булган җирләрдә, кайларда барлыкка килә этно, эко, агротуризм, ә бу дөньякүләм тәҗрибә шуны күрсәтә, ул юнәлешләрдә кешеләрне җәлеп итү мөмкинлеге бермә-бер артачак. Ике әйбер бар дөньяда. Берсе җир булса, икенчесе кеше капиталы. Иң катлаулысы кеше капиталын формалаштыру. Менә без бүген бу фермерларны җыеп та нәкъ шуның белән шөгыльләнәбез. Һәм әйтергә кирәк, безнең менә Гали авылында Расих әфәнде бу юнәлештә хәрәкәт эшен башлады. Анда бер елны бардык та без. Мин уйлыйм, менә бу яктан безгә методик пособиелар әзерләргә кирәк булыр. Краеведлар буенча методик пособие әзерләнер дип уйлыйм мин. Аның турында галимнәр уже эшләп баралар. Чөнки 800 китап язылган татар авыллары турында, төрлесе төрлечә яза, әмма ләкин методик пособие турында. Менә мин үзем Сарман ягыныкы булгач, Древности Сарманского района дигән Альберт Бурганов беренче җыентыкны чыгарды. Бакыр чорыннан ук булган катламнар бар. Без үзебезнең туган якларга, туган илгә, туган төбәккә, туган авылга милләтебез каршында яңа форматта яңа фикер уятырга, урнаштырырга тиешбез. Менә шуңа күрә татар фермерлары җыелганда, сез аны гади генә кабул итмәгез. Болар колбаса ясаучылар икән, болар икмәк үстерүчеләр икән, болар сөт савучылар икән. Юк, аларның төп миссиясе. Әйе, ансы да кирәк көндәлек тормышта, Аллага шөкер. Әмма ләкин татар авыллары как социаль институт, ул татар милләтен саклау, яклау миссиясен алып баручы институт. Менә шундый кешеләр җыелачак. Рәхмәт. Кыскача. Сорауларыгыз. Районнарга, андагы җирләр белән таныша, анда эшләүчеләр белән таныша, дөресрәге, эшмәкәрләр белән. Менә алар арасында берәр нинди контактлар аннан соң киләчәктә барлыкка киләме? Сез алар белән ничектер сөйләшкәнегез юкмы ул, ул хакта? Әллә инде менә экскурсиягә барды да шуның белән бетте генәме? И аннан соң тагын бер сорау. Менә бу чит төбәкләрдән килә торган эшмәкәрләр турында. Менә быел инде 70 процентка яңарды дидегез. Сез менә үзегез шәхсән Татар конгрессы, андагы җирлекләрдәге бүлекләр белән эшлисезме? Чөнки менә кичә генә әле мин Алтайдагылар белән аралаштым. Аларның кайбер эшмәкәрләре просто батырчылык итми. Ну, ара да ерак аңлашыла, әмма менә килергә ничектер куркып торалар, диләр. Алтай. Алтай. Республика турында барамы, край турында? Край турында барам. Юк, без Алтай республикасы белән тыгыз элемтәдә торабыз. Андагы автономия белән, әле мин кичә генә дә сөйләштем бу мәсьәләдә. Безнең Алтай краеннан вәкилебез булачак. Автономия рәисе Әминов, Әминов Әнвәр әфәнде белән сөйләштем кичә генә. Ел саен алар һәрбер безнең чараларыбызда катнашып киләләр, автономиягә чыксыннар. Без әлбәттә Юк, һәрбер башка төбәкләр белән менә. Юк, без башка төбәкләр белән Җә, яңаларны җәлеп итү буенча эш алып барамы Татар конгрессы? Әлбәттә, әлбәттә. Без хатларыбызны җибәргән вакытта һәр ел саен яңа кешеләр килсен, исемлекләр яңартылсын дигән теләк, теләгебезне җиткерәбез үзебезнең җирле оешмаларыбызга, төбәкләрдәге оешмаларыбызга. Һәм әйткәнемчә, менә шушы безнең теләк нигезендә Быел шушы исемлек 70 процентка яңартылды. Төрле кешеләр килсен өчен әйтәбез инде, бер үк кешеләр катнашмасын өчен. Ә инде менә бу элемтәләр урнаштыру мәсьәләсенә килгәндә, ел саен шушы чаралар узганнан соң безгә шушы эшмәкәрләребез килеп аерым рәхмәтләр әйтәләр. Кайтып киткәннән соң да хатлар язып, телефон ашамы, алар бит менә шунда килеп, теге тыңлап утыру гына түгел, яисә күреп китү генә түгел, үзара аралашалар, тәҗрибә уртаклашалар. Кем ничек эшли, үзенең продукциясен ничек сата, яисә кая урнаштыра ала, яисә үзара аралашу мөмкинлекләрен уйлашалар инде. Һәм районнарга барган вакытта да, яисә аерым бер төбәкләргә барган вакытта да Алар элемтә урнаштыралар. Мин әле шуны әйтәсем килә, менә 2012 елда без беренче тапкыр уздырган вакытта, әйткәнемчә инде алып барган идек Чувашстан Республикасына. Һәм шушы форум узганнан соң, шушы форумда катнашкан эшмәкәрләр аерым делегацияләр булып, үзләренең төбәкләреннән бик күп делегацияләр булып китте Чувашстан Республикасында. Йөриләр, йөриләр, йөриләр. Пенза өлкәсенә дә баралар. Хәзер инде аралашу бик нык. Галигә күп йөриләр. Галигә. Баралар, тәҗрибә уртаклашалар, йөриләр, күргән әйберләр. Мин бер генә әйбер өстәр идем, менә монда районнарга барасыз дип, күрсәтәсез дип. Барабыз да, күрсәтәбез дә, кайрыларны менә шундый проблемалар да бар, үзебез дә аңлап бетермәгән. Менә Мамадыш районына бардык бер елны, фермерны күрсәттеләр. Ну, фермерның кәефе юк бер дә. Чүтли качып кына йөри торган форматта. Сәбәп бик гади. Фермер алган зур гына кредитлар, әйбәт, аның фермасын күрсәтәләр перспективный дип. Киләчәктә менә шулай эшләргә кирәк дип. Аның башы авырта, ничек бу кредиттан котылырга. Монысы бер. Икенчесе, бу проблема. Икенчесе, менә безнең зур татар авыллары бар. Менә Шыгырдан дибез. Бүген 3 миллиардка якын кредиты бара. Заложен, перезаложен. Әлбәттә, алар аны эшләп түләрләр, алар тырыш халык, әмма ләкин зур татар авылларының да проблемалары бар. Ягъни бу яктан киләчәктә бәлкем менә яхшы фермерлар, э, подсобный хозяйстволар өчен бәлкем Татарстан хөкүмәте тарафыннан да ниндидер грант булдыру да кирәк булыр.